Интересно. Разрешенный лидер. Валейкум ассалам. Алыгыз, рәхим итегез. Татарстан байраклары алыгыз. Алыгыз. 464 ел үтте. Әмма ләкин Аллага шөкер, Ходайга шөкер дип әйтергә кирәк. Әле без татар булып калдык, телебез бар, илебез бар, җиребез бар. Бер яктан фаҗига булса да, икенче яктан үзебезнең барлыгыбызны күрсәтә алырлык дәрәҗәдә әле без инде. Тукай әйткәндәй, сугыш вакытында арысландай сугышабыз һәм ат шикелле эшлибез. Безне ат итеп җигәләр, сыер итеп савалар, сарык итеп җоныбызны кыркалар. Менә без шундый халык. Безнең нинди хакыбыз бар? Туган телебездә закон булган килеш 25-26 ел Фәрит Мөхәммәтшин утыра шунда, оятсыз. Туган телендә хит бер сүз әйтсен ие. Заманында Казанны алган чагында 100 меңләгән татарлар Казанны саклаганнармы соң? Берсе дә килмәгән бит ярдәмгә. 25 меңлек гаскәр белән Казанны саклыйлар. Бу ни дигән сүз? Ул вакытта да халык Казан ханнарына ышанмаган. Аларның шулай эшләячәкләрен, халык өчен эшләячәкләрен кабул итмәгән. Чөнки ул вакытта аңлашыла. Аларны куялар читтән, Кырымнан. Хәтта Сөембикә дә бит Нугай кызы, Нугай ханбикәсе. Биргә килеп, ата-бабаларга дога кылып, ничектер бер шушы нигә мәйданда катнашу, ул һәркемнең, һәр татарның изге бурычыдыр дип саныйм мин. Менә быел халык та күбрәк һәм шушы бик матур мәйданны да хакимият жәлләмәгән, ни сәбәптәндер, чөнки моңарчы бик теге алты теге илтифат күрсәтмиләр иде. Шуңа күрә быелгы хәтер көне миңа калса, минем фикеремчә, барыбер яхшырак. Азатлык, азатлык дип кычкырып, урамга чыгып кычкырудан хасият юк. Теге күпме генә хәлвә хәлвә дисәң дә авыз балланмый. Шуңа күрә минем уйлавымча, хәтер көненең аның формасын да алыштырырга кирәк, үзгәртергә кирәк. Анда теге безнең теге үзебезнең борынгы җырларыбыз бар. Артистларны чакырып, әгәр җырлы, менә сүзле бер шушындый искә алу кичәсе һәм аннан соң урам йөрешләре минемчә кирәк тә түгел. Кеше күбрәк кебек, Аллага шөкер, яшьләр дә бар, картлар да. Алланың биргәненә шөкер, Ел саен кеше күбәйсә, Алла бирсә бер 10 елдан соң берничә мең кеше җыйсак, башкача вазгыять та булачак. Бик борчылабыз. Һәм дә бик борчылабыз. Кайбер властьлар безгә башкача карашак. Тәкъдим итәләр. Безгә әйбәтрәк булыр, чөнки булыр хәл, ник булмасын. Шул ук мәсәлән, ләкин безнең хәтеребез бар. Күбрәк кешеләрне автобуслар биреп, менә Чаллыдан, Түбән Камалардан кеше килсә, батыр халык, шул оештыру мәсьәләсеннән килә бит инде. Без күп дәүләтле халык, күп дәүләтләр катнашырак кешеләр бар, әмма ләкин аларны оештырырга кирәк. Булмый ул Россиядә федерализм. Булмый. Басып алган халык белән кол халык бер качанда бер федерациядә тигез булып яши алмыйлар. Шуңа күрә бу федерализм идеясе үз-үзеңне алдау булды. Айдар абыйга җинаять эше ачтылар, ул хәзер операция кичереп авыр хәлдә ята. Рафис Кашаповны төрмәгә утырттылар. Миннехановка әйтәсем килә, бер яктан Кытай китереп кысса, икенче якта якаңнан Мәскәүләр алса, кемгә таянырсың, агай? Кем белән менә шушы халкыңда булмаса майданда, утларга керергә, амбразурага ташланырга без булмасак, кемгә таянырсың, агай? Лесхозыңа гына качып котыла алмассың. Синең бу спортларың, уйнауларың алар тиз онытырлар. Шуңа күрә әманәт итеп әйтәбез: азатлык! Азатлык! Азатлык!